Исәннәрмесез, ТНВда Адамнар вакыты җитте. Бу атнада безнең республика нинди вакыйгалар үзәгендә яшәде? Бүгенге безнең эфирда. Татарлар җыелган җирдә милләттәшләр бүген нәрсәгә сөенә, нәрсәгә көенә? Менә шундый милләттәшләр булганда безнең милләтебез, динебез, гырыф-гадәтләребез югалмаячак. Кешеләрне хөрмәт итеп, туган җирен яратып яшәүче Минтимер бабайга Актаныштан безнең репортаж. Татарның туфансыз узган еллары, нигә аны халыктан бигрәк җитәкчеләр сагына. Күтәргән проблемаларның юлларын күрсәтәдер ише шунда. Кабан күле буе 100 еллык тарихыбыз белән яңа чор очрашкан урын. Каян гына килүче кеше юк. Дөньяның бөтен төбәгеннән диярлек инде. Татарстан бу атнада үзенең бер юлы 2 юбилеен каршы ала. ТССР оешуга 100, ә декларация кабул итүгә 30 ел. 1990 елның шул көненнән Татарстан яңа чорга аяк басты. Ул инде бөтенләй башка юлдан бара. Ил төбәкләренә маяк булып, бөтен ил буйлап таралган татарга Мәккә сыман юл күрсәтеп. Бүген Казанда тарихта беренче тапкыр милләт җыены дип аталган зур мәҗлес узды. Россиянең 70-кә якын төбәгеннән 500 милләттәшебез җыелды. Бүгенге утырышта тарихта кирип калачак вакыйга татарның үсеш стратегиясын кабул иттеләр. Бу милләтебезнең киләчәге өчен нәрсә эшләргә кирәклеге турында уйлаганнан соң барлыкка килде дип белдерде Рөстәм Миннеханов. Стратегия үз иченә нәрсәне ала? Милләттәшләребез фикере киләсе репортажда. Себер белән Казан арасы ике арада татар даласы дигәннәр. Бүген Төмән, Томск һәм Омск өлкәләрендә 300 меңнән артык татар яши. Себер татарлары милләтнең ныгылышы булган татар сөйләме, татар җырларын Томскның үзәгендә ишетергә мөмкин. Мин барам Казанга. Ашкыны. Руфания Закирова шагыйрә Томскидан. Аның шигырьләре татар халкына мәхәббәт белән сугарылган, ләкин Себер татарларының проблемасы да күп ди. Соңгы елларда Томски белән Төмән дәүләт университетларында татар теле факультеты ябылды. Инде 2 дистә ел Татарстаннан Себергә укытучылар килми. Мәсьәләне Казанда күтәрделәр. Инде 25 ел Татарстаннан мәктәпкә килеп укытучылар килмәде. Менә бүген министр белән сөйләштек. Алла бирсә, менә 21 елдан без үзебезнең студентларны мәдәни йортларыннан эшкә практика җибәргә хәтта Себер сүзе бүген Казанда еш ишетелде. Омск өлкәсенең Үләнкүл авыл җирлеге башлыгы татар авылларының саны 2 тапкырга кимүен әйтте. Омск өлкәсе Зур Елга районында 20нче гасырның башында 20ләп татар авылы булган. Ә хәзер унысы яши. Безнең максат калган авылларыбызны саклап калу. Бүген милләт җыенында кабул ителгән татарның үсеш стратегиясе якты киләчәккә өмет уята. Татар халкы батыр булырга тиеш ди. Батыр булган кеше алар рухлы, рухы булган кешенең аның киләчәге бар. Татарның үсеш стратегиясе булдыру мәсьәләсен 2 ел элек Рөстәм Миннеханов күтәргән иде. Шуннан соң ел дәвамында Татарстан һәм Россия төбәкләрендә фикер алышулар узды. Һәм 2 ел эчендә документ әзер булып, бүген аны кабул иттеләр. Кулларыгызны күтәрәсез. Кемдер риза? Бик зур рәхмәт. Милләтебезнең киләчәге турында ничек итеп киләчәктә безгә эшләргә, нәрсәләр эшләргә зур шушы уйлардан соң безгә шундый стратегияне төзергә кирәк дип шундый уйга килгәч, бу бик зур хезмәт. Стратегиядә ниләр бар? Аның асылын бүген милләттәшләргә җиткерделәр. 3 өлешкә бүлдек. Идеологик як, Мәдди финанс ягы дигәндә без инде аны 25 августта дәүләтнең карары белән кабул иттек. Без 2 тапкыр артырак финанс бирәчәкбез. Аның тормышка ашыру юлларын күрсәтәбез. Стратегиядә язылганча тарихи мәдәни мирасны арттыру, үзаңны көчәйтү, бүгенге проблемаларны хәл итү, татар халкының тулы яшәешен тәэмин итү төп максат дип язылган. Конкрет бурычлар юк, алар тормышка ашыру буенча аерым планга кертеләчәк. Хәзер күбрәк дөньяда яшьләр өчен тартыш бара. Яшьләребез кайсы якка китәчәк? Шуның өчен бөтен дөнья татар конгрессына да, башка милли оешмаларыбызга да яшьләргә юнәлтелгән милли, дини нигездә формалашкан яңа проектлар тәкъдим итәргә кирәк. Безнең ата-аналарыбыз безгә татар теле кирәк түгел дип гаризалар язалар. Ул дөрес нәрсә түгел. Менә шуларны мәктәпләрдә, балалар бакчаларында аңлатып,
жүрергә шул исәптән менә шундый карарлар кабул иттек без. Бүген Татарстаннан тыш иң күп татарлар яшәгән төбәк Башкортстан. Монда 1 миллионлап милләттәшебез көн күрә. Шунда яшәүче Гөлшат Сафина сүзләренчә, бүген татар белән башкортның проблемасы уртак. Хәл итү юлларын бергә карарга кирәк. Форматка килгәндә, миңа калса җитми якыннан-якын күзгә-күз карашып очрашу форматы. Чит илләрдә яшәүче татарларда милли үзаң яхшырак саклана. Финляндия, Австралия, Америка булсымы, Урта Азиядә исә хәл башкачарак. Төрки халыклар арасында яшәүче татарга да үзен саклау катлаулы. Шуңа күрә стратегиядә милләттәшләребез күрергә теләгән милли үзаң мәсьәләсе түргә куелган. Курыкмастан мин татар дип әйтергә кирәк. Мин татар, урыс түгел, башка халык түгел. Менә без Иракта, Татарстаннан яшәсәк тә, шуны сакларга, бөтен эшебезне шунарга каратканбыз. Татарның үсеш стратегиясе хөкүмәт кабул иткән махсус программа нигезендә тормышка ашырылачак. Татарстан үз тәңгәллеген саклау программасы 2023 елга кадәр исәпләнгән. Ойза Шаймарданов, Алмаз Зиядинов, Яңа Гасыр каналы. Инде соңгы 30 елда татарның үзаңы күтәрелеше турында сөйләсәк, бу турыдан-туры беренче президент Минтимер Шәймиев исеме белән бәйле булуын әйтеп узарга кирәктер. Аның чорында телгә дәүләт статусы бирелде. Татар мәктәпләре барлыкка килде һәм Татарстаннан читтә яшәгән милләттәшләребез белән элемтә ныгыды. Без булдырабыз, бөтен татар дөньясын берләштерә алган шигар. Минтимер Шәймиев шәхесен тагын да тирәнрәк белим дисәң, хәзер аның туган ягы Актаныш районы Әнәк авылына юл тотарга кирәк. Бу атнада монда аның бюсты һәм өр-яңа Бабайда кунакта дип аталган парк ачылды. Тарих үзеннән-үзе барлыкка килә. Безнең тарихыбыз языла дип әйтер идем. Күз алдына китерү дә авыр бит. Менә шушы Әнәк авылы бит инде кичкенә генә бер авыл, 4 класс, 1 укытучы Хәдичә апа. Шушында мәктәп бар иде. Без шунда белем алдык. Укытучыларыбыз, мугаллимнәребез булганның да булганнар иде, дөресен әйткән. Менә шушында бит республиканың инде әйтергә кирәк, читендә Башкортстан белән күрешүдә яшибез. Һәр вакыт менә халыкыбыз шушындый тырыш булган. Минтимер Шәймиев авылда туып-үсүе белән дә шушы төбәкнең тырыш халкы белән дә горурланып яши. Актанышта аның белән ничек горурланулар турында әйтеп торуда урынсыздыр. Минтимер Шәриповичләрнең капка төбеннән 3 ел укырга йөргә туры килде. Минтимер Шәриповичнең әтисен дә беләм әле мин. Ул чагында инде ул каратун киеп йөри. Президент булачак малайның балачагы ничек үтүе белән һәркем таныша ала. Авылда аның әтисе Шәрип аганың музей йорты эшли. Биредә гаиләнең шәхси әйберләре, йорт җиһазлары, нәсел шәҗәрәсе, фотосурәтләр. 13 ел эчендә музейда 18 мең кеше булып киткән. Менә бу кыскыч ярдәмендә зур-зур шакмаклы шикәрләрне атарга мөмкин булган. Имтихан бирәсе көнне Шәрип ага Шәймиев эштән кайтып керде. Әле балалар укырга китмәгән. Һәрбер балага бер генә кисәк шикәр эләгә торган булган. Зур сый буларак үзенең өлешен Минтимер исемле улына зур горурлык белән бирә. Чөнки сиңа имтихан бирергә кирәк, сиңа кирәгрәк. Минтимер Шәрипович мәктәптә әйбәт укыган. Көндез авыл баласының эше күп була. Китапны кич кулга алалар. Керосин җитсә. Минтимер Шәймиев бу хатирәләрне онытмый. Ругали, если ты много сжигаешь. Там же видно бывало, сколько керосина осталось. А я что делал? У нас, наверное, первый приемник был в деревне с батарейкой. Нашел маленькую лампочку, приспособил. Я не радио слушал, а для того, чтобы уроки готовить. Музей биләмәсендә барда җыйнак матур итеп эшләнгән һәм бу урын хәзер туган нигез ишегалды белән генә шикләнми. Ул Бабайда кунакта дип аталган зур бер комплекска әйләнде. Менә туган нигезе каршында ук Минтимер Шәймиевка бюст. Ул Россиянең хезмәт герое һәм андый шәхесләргә туган җирендә бронзадан сын куела. Минтимер Шәрипович республиканың социаль-икътисади үсешенә искиткеч зур өлеш кертә. Моны Татарстан халкы югары бәялый. Минтимер Шәрипович ул безнең укытучыбыз, это наш учитель, это наш наставник. Все мы вот здесь, руководство республики, мы воспитывались на примере Минтимера Шәриповича. И мы ему искренне благодарны. Без башыябыз Минтимер Шәрипович сезнең алда. Ышанычлы караш белән туган җиренә карап тора ул Минтимер Шәриповичнең холкын гына түгел, аның сәясәтенең тотрыклылыгын да чагылдыра кебек. Аның исеме белән бәйле проектларның кайсын алсаң да алар зур һәм мөһим. Моны ил җитәкчелеге бәяли. Имя Минтимера Шәриповича Шәймиева прочно связано с развитием и укреплением российской государственности. И в том, что Россия выстояла на крутом историческом переломе, сберегла суверенитет и единство своего многонационального народа, стала мощной, открытой миру державой, есть и его личная большая заслуга. Жизненный путь
Минтимира Шариповича. Минтимир Шариповичның тормыш юлы илебезнең барлык сәяси җитәкчеләре өчен үрнәк булып торды. Ул бүген дә күренекле сәяси лидер, аның сүзләренә һәрчак кулак салалар. Аларның династиясы, менә бөтен абыйларын, апаларын барысын да беләм мин, шул үз хезмәте белән кеше булган кешеләр. Шуңа күрә нәрсә әйтәсе килә. Без якташлар аның белән чын күңелдә горурланабыз. Комплексның зур бер объекты Бабайда кунакта паркы. Җәмәгать урыннарын тәртипкә китерү буенча бай тәҗрибә туплаган Татарстан кичкенә бер авылда күз явын алырда ял итү мәйданы булдырды. 2 ел элек бу урын шушында иде, менә ул хәзер нинди. Сарышлы елгасы аша салынган күпер әйтерсең буыннар очраша торган урын. Һәр нәрсә заманча, әмма туктаган сайын тарих. Бала чакта Минтимир Шәймиев шахмат уйнарга яраткан, катыргыга шакмаклар сызып, уен тактасы ясаганнар, агачтан юнып фигураларын эшләгәннәр. Паркта бүген дә шахмат уйнап була. Менә шушындый зур фигуралар ярдәмендә. Минтимир Шәймиев тә бу мәйданга туктала. Дәүләт киңәшчесе киңәш биргәч, бу партия тарихи булыр инде. Паркта 9 урында Минтимир Шәймиев тормышын яктырткан стендлар куелган. Кайбер истәлекләрне ул үзе сөйләячәк. Гадәттә яз көне кояш җылыга башлагач, обзор түбәсендә уйнарга тотынабыз. Бу борынгы һәм бик хикмәтле уен, аның асылына төшенсәң, зиһенең арта, фикерләү сәләте ныгый. Биредә Краш интерактив спорт мәйданчыгы, нәсел агачы Шәймиевләрнең нәсел кушаматы чаптын арт объектлары бар. Таган гөлбакча мәйданчыклары халыкны ял иттерү өчен һәр нәрсә Минтимир Шәриповичка хас булганча тирәнтен уйланылып, аерым бер мәгънә салынып эшләнгән. Менә гармунчы фестиваль мәйданчыгы, монда мәдәни чаралар узачак. Беренче җыр Минтимир Шәймиевнең үзеннән. Күңел биреп эшләгәнгә күңел сөенерлек ди якташлары. Шушы матурлыкны күреп эшләшәкләр. Тәрбия ягыннан да бу бик зур роль уйный. Чиста пөхтә, күп якларга, күп урыннарга үрнәк булырлык итеп ясалган. Ул бит инде тарих. Бабайда кунакта комплексы буыннарны берләштереп Актаныш халкын гына түгел, бөтен республиканы үзенә тартып торачак. Минтимир Шәймиевнең бер яраткан сүзе бар. Ул кешеләрне ярата. Бу парк шуның чагылышы кебек. Ишеннән да кешеләрне ярата. Ишкенә булмасын. Гөлназ Сайфетдинова, Ринат Сафин, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Бу атнада милли тормыш кайнап торды. Тагын бер вакыйга, башкорт татар шагыйре Мостай Кәримгә һәйкәл ачылды. Әлеге тантаналы вакыйгада Рөстәм Миннеханов белән бердән Башкортстан башлыгы Ради Хәбиров та катнашты. Ради Хәбиров сүзләре белән әйтсәк, Мостай Кәрим һәйкәле татар белән башкорт ике республика арасындагы дуслык символы булырга тиеш. Моннан бер ел элек Уфада Габдулла Тукай исемен мәңгеләштергән булсалар, бу чара Татарстаннан күркәм җавап булды. Шулай туры килде. Татар җәмәгатьчелеге бу атнада Туфан Миңнуллинны искә алды. Исән булса, ул гөрләтеп 85 яшен уздырган булыр иде. Замандашлары хәтерендә ул туры сүзле, җыр телле, авыл җанлы, йөрәге белән уйлаучы, милләт дип янучы татар улы булып яши. Киләчәк буын Туфан Миңнуллинны онытмасын өчен нәрсә эшләнә һәм нәрсә эшләргә кирәк әле? Фәйрүзә Мәҗитова. Культурага бер примитив итеп карарга гына керештек. Ә культура ул бит кешенең яшәү рәвеше. Ул аның рухы, ул аның иманы. Әгәр дә безнең ичке культурабыз җитмәй икән, рухани культурабыз, без бер качанда алдынгы ил, алдынгы милләт була алмаячакбыз. Аның һәрбер чыгышы, һәр сүзендә милләтне кайгырту ярылып ята. Парламентта сөйләсенме, сәхнәдәнме, интервьюларындамы Туфан Миңнуллин татар театры әдәбияты, мәдәнияте өчен җан ата. Монда яшәсен театр диделәр, бик дөрес әйттеләр, яшәсен театр. Әмма ләкин мен яшәсен татар милләте, яшәсен татар халкы дим. Татар халкы яшәсә театр бездән булачак. Театр аның икенче өе була. Мәскәүдән артистлыкка укып кайткан егет Минзәлә драма театрында эшли башлый. Шул чакта тәүге пьесасын яза. Азат әсәрен Галиәскәр Камал театры беренче тапкыр 1962 елда сәхнәгә куя. Ул 5 дистәгә якын сәхнә әсәре иҗат итә. Алар бүген барлык татар театрларында уйнала. Кайтып уйныйлар. Туфан Миңнуллинның драма, комедияләренә халык яратып йөри. 30 ел рәттән сәхнәдән төшмичә, елата да, җырлата да. Қарал, сен солай тіріп мені алып кетем десең мені енді. Шулай тәргә туры килә инде әлмәндә. Қарал, әзірәк сабыр етмесең бі соң, Күп ме? Күп түгел инде, бер 50 генә ел. Аның әсәрен куя башлаганда, һич шиксез аның үзен чакырырга кирәк иде беренче укуга. Чөнки ул үзе бик шәп укыйдыр. Андагы салынган юморында ул ничектер шулай шундук китереп чыгарадыр, аңлашыладыр. Артистлар, актерлар, һәрхәлдә актерлар үзләре ничек уйнарга икәнлеген
беренче көннән үк беләләр. Әсәрләрен сәхнәгә кую, ул бик, ничек дип әйтим, җиңел bir яктан караганда, икенче яктан катлаулы бик. Чөнки Туфан сәхнәне бик әйбәт белә. Ул пьесаны язганда бөтен нечкәлекләрен исәпкә алып, шулай дип яза. Һәм артистлар өчен ул бик җайлы. Туфан Миңнуллин әсәрләрендәге геройлар аның үз авылдашлары. Кама тамагындагы Олы Мәрәт хуҗа туган авылына ул еш кайта торган була. Монда туган нигезе. Мәктәп укучылары күрше авылга йөреп укуын белгәч, бер генә сәгать күбрәк йокласыннар дип, ул шушы йортын башлангычлар өчен мәктәп итеп бирә. 20 ел укыйлар. Мәктәп ябылгач кына музей итәләр. Менә монысы инде Туфан абыйның кул пышкысы, ул үзенең бакчасында үзе эшләргә яратадыр иде. Туфан абыйга әйткәчтен, әйдәгез Туфан абый бензопила белән кисәбез дигәч, юк, аны акрын гына кисәргә кирәк дип әйтә иде. Монда килүчеләр аңа һаман хатлар яза. Туган нигезнең янәшәсендә үзе салган йорты да бар. Бу иҗат итү урыны була. Ул язмалары әле дә өстәлендә тора. Монысы Олы Мәрәт хуҗа авылындагы Туфан чишмәсе. Ул аны 70 еллыгына үзе төзекләндерә. Бала чактан суын эчеп үскәнгә, бу урын бик кадерле була аның өчен. Шүмеше дә шунда гына. Авыл апалары суга килә. Килгән саен Туфанны искә алабыз диләр. Туфан абыйның хезмәте белән өйләребезгә су керде, газ керде. Утларыбыз 380 вольтта. Әннәре менә чишмәләребездә су, Аллага шөкер. Бөтенесе Туфан абыйның хөрмәтенә, Туфан абыйның хезмәте белән эшләнгән. Бу Туфан Миңнуллинның әле исән чакта ук салган музей йорты. Ул Кама тамагында урнашкан. Бакчасында үзе яратканча алмалар үсә, бусагасыннан кеше өзелми. Килеп торалар. Балалар да киләләр. Мәктәп балалары һәр вакыт килеп торалар. Мәктәптәге укучы балалар белән без һәр даим үткәреп торабыз музей дәресләре. Кама тамагы районы үзәгендә Туфан Миңнуллин исемендәге парк та бар. Үзе исән ул һичшиксез илмә тактасына татарчада яздыруны сораган булыр иде. Бу район халкының яраткан ял урыны. Монда төрле концертлар, мәдәни чаралар уза. Балалар өчен заманча спорт мәйданчыклары бар. Мондагы хәлләрне Туфан Миңнуллин үзе дә читтән генә күзәтеп тора сыман. Монда аның сыны куелган һәм канатлы сүзләре язылган. Мин йөрәгем белән уйлыйм. Бер заман сүз булды да, җитәкчеләр белән сез ничек булай аралаша аласыз? Сезнең аермагыз нәрсәдә дигәч, ул әйткән иде. Җитәкчеләр алар акыллы кешеләр, алар баш белән уйлый, һәм мин язучы буларак мин йөрәк белән уйлыйм диде. Парламентта да ул йөрәк белән эшли. 20 ел депутат булып дәүләт сайтыннан гади халыкның төрле мөрәҗәгать, фикер тәкъдимнәрен сессияләрдә яңгыратып, үткен сүзе аша җиткерә ала. Татар халкының үзенең милли спортына игътибарның безнең җитәкчеләр тарафыннан бик үк булмавын әйтәм. Әмінә шу милли көрәшне күрсәтмәү, һәм аны күрсәтергә теләмәү, һәм депутатның сүзенә дә колак салмау, ул мин аны татар халкын түбәнсетеп карау, кимсетү дип бәялим. Ул тәнкыйть тә ясыйдыр. Ләкин ул проблемалар, күтәргән проблемаларның юлларын күрсәтәдер шунда. Менә минем өчен шулай истә калды ул. Туфан Миңнуллин бүген җитми. Безнең телебезне milli традицияләрне саклау өчен дә җитми. Умман халкыбызның киләчәккә ышанычын ныгыту өчен дә җитми. Bütün эшне эшләп бетереп булмый бу дөньяда. Күпмедер дәрәҗәдә эшләдем. Калганы инде киләчәк буынга кала дип, нәрсәдер калдырып китсәң, менә шушы яшәүнең мәгънәседер ул. Фәйрүзә Мәҗитова, Рәмзил Гарипов, Александр Лобанов, Алмаз Зияддинов, Яңа Гасыр каналы. Туфан ага исән булса, бүген татар яшьләренең активлыгын күреп сокланмый калмас иде. Бүген алар иске татар бистәсен гөрләтте. Биредә Кабан күленең икенче ярын ачтылар. Печән базары фестивале башланды. Һәм монда заманча дизайнлы мөхиткә узган гасыр башындагы татар яшәешенә кайтардылар. 1000 тапкыр ишеткәнче, бер күрүең яхшырак. Җәяүлеләр өчен киң тротуар, ачык һавада спорт белән шөгыльләнү мөмкинлеге, Кабан күле яр буеның циклендерелгән сул як ярын бүген танырлык та түгел. Казаны да, Кабаны да барды бергә үзгәрделәр. Шуңа күрә мин Казанны атыйм, музей под открытым небом. Потрясающая набережная. И самое главное, конечно же, подход просто к жителям просто, получается, для людей, которые хотят отдохнуть, даже здесь вокруг, да, ну обратите внимание, здесь все для этого есть. Инде бүген үк су өстендә урнашкан яңа спорт мәйданында бихисап кеше. Хәзер тренировка ачык һавада уза, безгә бик ошый. Некоторые деньги большие платят за то, что просто
центрах позаниматься, а тут это и на свежем воздухе бесплатно. Круто, круто. Рөстәм Миңнеханов үзгәрешләрне федераль кунаклар Игорь Комаров, Марат Хыснуллин, Ирек Фәйзуллиннарга күрсәтте. Это ценная старая часть Казани. Шулай итеп, Кабан күле ярының сул ягы бүген тулысынча диярлек уң як ярдагы урам белән тоташты. Һәм әгәр дә бүген биредә ял итү урыны булса, бу ягында Пешән базары. Быел аны оештырганда милли киемнәргә басым ясаганнар. Әгәр дә менә шушындый күлмәктән киләсез икән, бүләк таратачаклар. Әгәр дә шушындый милли бизәкле күлмәгегез яки калфагыз юк икән, аны шушында ук Пешән базарында сатып алырга да мөмкин. Яшьләр эшләре министры Дамир Фәттахов әнә шагыйрь булып киенеп килгән. Мине бүген Тукайга шаталар. Мин каршы килмим. Чөнки ул безнең иң зур, иң бөек, иң мөһим поэтыбыз. Аңардан үрнәк алган яшьләр бүген Пешән базарында күп иде. Шуннан да мин бүген биредә үземне 20нче гасыр башындагы Казандагы кебек итеп хис итәм. Барысы да сизелә, үзем шунда булган сыман, үзем шул элекеге тарихка чумган сыман. Пешән базарына быел президент та килде. Халык белән аралашты, милли сувенирлар сата торган сәүдә нокталарын карады. Менә торган сәүдәгә. Пешәннән ясалган махсус урында фотога төште. Шушы урамнарда туып үскән өлкәннәрнең хәл-әхвәлен белеште. Бәйрәм беләсезме? 50-нче елларны монда интернациональный соревнованиялар була. Ярышлар монда воспитывались чемпионы мира. Пешән базары ул Татарстандагы иң үзенчәлекле проектларның берсе. Аны инде 8нче ел уздыралар. 8 ел элек мин хәтерлим, менә безнең артта булган Пешән базары мәчете янында без үзебез чыккан идек. Ул вакытта ничек эштәлекле итеп оештырган булсалар, хәзер дә асылын саклап кала алганнар. Шәһәрне татарчалаштыру, шәһәр мәдәниятен көчәйтү, милли стильдә әйберләр ясаучы эшмәкәрлекне үстерү, татар кино һәм лекцияләрне оештыру. Ул беренче чиратта маркет базар түгел, мәгънәле, яңа мәдәни шундый символлар тудыручы бер урын. Шуңа монда сәүдә нокталарын гына түгел, гәҗит таратучы малайларны, шигырь укучы шәкертләрне, алма таратучы эшмәкәрләрне дә очратырга мөмкин. Йөз ел элек бу урамнардан Габдулла Тукай, Фатих Кәримнәр йөрсә, хәзер менә алар кебек Кабан күле буйлап кунаклар атлый. Шулай итеп, 100 еллык тарихы булган, әмма заманча итеп яңартылган Кабан ярында бүген гасырлар очрашты. Рания Абдрахманова, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Бүген бәйрәм алды көне. Тантаналар шактый күп иде. Әйдәгез аларны кыскача гына шәрехлик. Бүген күп еллык традиция буенча Татарстанда төрле тармакларда зур казанышларга ирешкән 42 кешегә дәүләт бүләкләре тапшырылды. Аларны Идел буе округындагы вәкаләтле вәкил Игорь Комаров һәм президент котлады. Ватан алдындагы казанышлары өчен орден медале, атказанган исеме, Тасыр юбилей медале, дуслык орденнары, табиб, механизатор, галимнәр, төзүчеләр, оешма җитәкчеләре, Тасырның 100 еллыгы истәлекле медален Таифның директорлар совет рәисе Альберт Шихабетдиновка тапшырдылар. Шихабетдинов Альберт Кошак улы. Ратушада исә Казаны мактаулы гражданнары китабына кергән шәхесләрне тәбрикләделәр. Быел исемлектә җырчы Салават Фәтхетдинов, табиб Рөстәм Хәсәнов, баш инженер Валерий Карташов, оешма җитәкчесе Валерий Побежимов бар. Татарстан туган көнгә бүләк. Башкалада зур Казан бөҗрасының беренче өлеше төзелеп бетте. Аны бүген федераль дәрәҗәдәге җитәкчеләр ачты. Монда Марат Хыснуллин, Евгений Дитрих, Игорь Комаров бар иде. 3, 2, 1. И движение объявляется открытым. Инде татарчада күлеп алырга вакыт. Атнаның иң кызык вакыйгалары Кадакта. Данил Сафаровка сүз. Исәнмесез. Гадәттә депутатларның декларацияләренә күз салсаң, үзеңне әкияттә кунакта кебек хис итәсең. Берсе фәлән миллион эшләгән, икенчесе миллиардка таба бара. Блокнот дигән басма кызык иткән. Иң ничек дип әйтим, хәерче дип булмый инде аз кырымлы депутатларны барлаган. Таныш булыгыз, менә алар. Бу егет Волгоград өлкәсе Волжский шәһәре думасы депутаты. Декларациясенә ышансаң, 2019 ел эчендә ул 0 сум акча эшләгән. Хәер, аңар әле нибары 21 яшь. Табар әле җүнлерәк, акчалырак эш. Әлегә күрәсең, әнисе бирәдер кесә чыгымнарын капларлык. Троллейбуста билет алырга, дума столовойында кәтли ташарга. Интернет кулланучылар депутатны жәлләп куйды. Банк картасын сорый башладылар. Бераз акча салабыз янәсе. Халык бердәм һәм ярдәмчел ул. Үзенекеләрне ташламый. Хәтта депутатларны да.
Татарстанда безнең ишек алды программасы буенча йорт каршысындагы мәйданчыкларны төзекләндерәләр. Халык фикере дә исәпкә алына. Менә базарлы матакта яңа заманча җиһазландырылган ишек алдында халык соравы буенча келәм кага торган урын ясаганнар. Совет заманындагы кир киптергечләр искә төште. 5 катлы йортта яшисеңме син, 9 катлыдамы, мөһим түгел. Күрегез бөтен подъезд халкы, мин эштән нәрсә киеп йөрим. Шундай әйтем бар бит. Ни генә ясарга тырышмыйбыз, Калашников автоматы килеп чыга. Монда да шулайрак сыман. Кече архитектур формаларны ничек кенә заманчалаштырырга, европалаштырырга тырышма, келәм кага торган нәрсә килеп чыгачак. Базарлы матак маҗаралары аның белән генә бетми. Бу атнада анда яңа ел чыршысы корып куйдылар. Балалар чана һәм чаңгыларын күтәреп килергә өлгермәде, хакимият аңлатма бирде. Менә яңа чыршы алган идек, ничегрәк буласын корып карарга булдык. Хәзер сүтәбез. Булай булгач, мин дә өйдәге чыршыны ташламый торам әле. Татар авылында үскән үрдәкләр татарча аңлый икән. Бу ачышны Илнар исемле блогер егет ясады. Здравствуйте. Исәнмесез? Исәнмесез, үрдәкләр? Әмма бу хәлгә күпләр ышанмаган. Бу яңалыкны утка дип атаганнар. Сейчас я вам докажу обратное. Үрдәкләр, сезгә су салыргамы? Или сезне ашка салыргамы? Ладно, килегез, ашатам. Вопросы остались? Әҗерче Расим Фасыховның тавыклары полиглот. Татарчада белә, чит ил җырларын да аңлый. Без сезне иртәгә дә үзебезнең каналга чакырабыз. Көн дәвамында бәйрәм марафоны һәм сәгать саен бәйрәм мәйданнарыннан иң соңгы яңалыклар. Бүгенгә сау булыгыз.